циклдан әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, без бүген сезгә шагыйрә Флора Гыйззәтуллина шигырьләреннән төзелгән радио композиция тәкъдим итәбез. Шигырьләрне автор үзе укый. Яшеннәрнең күз яше, кыйблаң кайда диясез дә, калдырасыз аптырашта, язмышымның кыйбласын мин ачалмадым яртылашта, һәм әткәй дә кыйбла якны өлгермәде ачыкларга, әверелделәр үгием белән кауша алмас гашыйкларга. Ул чагында гашыйкларны аеручы сугыш булды. Үгиемнең күңеле кыл, күперләре кылыч булды. Йөзем минем кайрак булды, аңа кылыч кайрар өчен. Телем шиштем, каршысында былбыл кыштай сайрар өчен. Сердәшләре, көндәшләре үгиемне сөймәделәр. Гамәлләре кисез үтмәс моның диеп сөйләделәр. Минем өскә ябырылгач, үтмәслекнең бар сылтавы тавышымны басып китте. Кара карга каркылдавы. Каркылдыклар күк йөзенә күтәрелде болыт булып. Әйтте үгием, яңгыр килә, былбыллыгың онот, онот. Тумышыңнан Ходай биргән язмышны тот кадер белән. Язмышымның фалын ачам, җаным тулы җәбер белән. Күкрей булып суга яшен тамырыма, үзәгемә. Тиз арада әвереләм мин гел яшеннәр үзәненә. Алда бөтен гомеремә яный минем бу куркыныч. Каягына яшеренсәм дә эзләп таба яшен кылыч. Язмышымның ялгышлыгын күреп бары үгиемнән, үксезлегем шәррән ярып чыгып качам үз өемнән. Язмышымнан кача-кача, язмыш белән көрәшәмен. Әле утка, әле суга илтеп сала күрәчәгем. Тирги фалым, юнле кеше, үз өйеннән качамысың? Ятлар сиңа якты кыйбла, ачамысың? Ачамысың? Иркә затлар синең өчен йөз куямы кылычларга? Син ятимгә минутка да рөхсәтем юк тынычларга. Жан газабым изгәләнә, нигезеңне китмә ташлап. Яшә туган туфрагыңны күз яшьләрең белән ашлап. Үги сүзен, тәкъдир сүзен тыңлыймыни ятим бала. Калды язмыш юл өстемдә, каргышымны ала-ала. Беләм,
Беләм, мин ятимгә карганырга ярамаган. Шушы каргыш кыйбла тоткан, офыкларны яралаган. Милләттәшләр, кайтыгыз сез илгә. Китә казлар, китә казлар, китә казлар Донбасска. Мин дә уйлап торам әле, шул казлардан калмаска. Халык җыры. Сорашалар күзләреңнең нурын, югалттың дип нәрсә хакына. Әнә үткер күзле бала чагым, көлә-көлә таган атына. Гөлчәчәкләр кышып, яшьлек атлый, тукта, кызкай, чиген, ашыкма. Алда Донбасс, жанда саф мәхәббәт, яшь йөрәкне чакырып ярсыта. Юк, мин чигенмәдем, ярсып балкып, шахтасына төштем Донбассның. Яшьлек гөлең шахталарга салда, янмассыңмы утта, янмассың. Мәхәббәткә янып сөюеңнән үрмәссеңме якты өметләр. Ул заманның шахтер егетләре, истә һаман ялкын кебекләр. Ә дөньялар шундый йончу, моңсу, тузгып калган узган сугыштан. Коткарыгыз диеп каңгыра ил, кыр казлары белән бөрүштан. Кыр казлары күрә татарларның бу сагышка ничек түзгәнен. Ишетәсезме, үкси ватан күге, төбәп безгә яшьле күзләрен. Кем аяза, күз яшьләре кибә, уңай яктан йомшак җил исә. Сибелүдән татар туктар иде, ирегенә әгәр ирешсә. Аш тамагы туяр иде аның, сыяр иде илгә серләре. Өметләргә җирдә терәк юктан, йөрәкләрне кайгы кермәде. Балалары читкә киткән сайын, сагыш арта туган ватанда. Шул сагышка мин баш белән чумам, яшьлегемә кире кайтам да. Гынахлардан әрчеп киләчәкне чыгармакчы булам тамуктан. Ирек каме безнең баш өстенә тирикуннар булып калыккан. Яшьлек кымры завалларда калып, баткан төпкә утлы упкынга. Сизгер җанлы изге кыр казларын, үксетерлек моңнар күп монда. Әйтегезче җирдә бу моңнардан үзе теләп кем баш тарталган? Язмышны без
жир астына сірдік, айырып алып туған ватаннан. Шит мұхитның жиде яты бізге, икмек сузса ярты қабымлық. Біз жетимнер Худай рәхметі дип, іш дәртіне діртлеп қабындық. Туры келгенде де лабыларда түшлер білән шуып ерерге, күз нурларын құяш итеп яқтық, іске шығарасы күмірге. Her milletнің иман ирегіне шушы құяш бүгін юл саба. Миллеттешлер, қайтығыз сіз илге, қыр қазыдай ұшып болса да. Шақта башым түбән исемдә, түбәнлеккә күңел бер дә күнмәде. Кылганнарын сибелдереп үрдәге, таулар мине биеклеккә индәде. Үрменгәндә тау ташына абынсам, таш өстенә тамды кайнар яшьләрем. Тауларга мин қара қойғы шешмәдім. Ақ қылғандай ап-ақ иде шешләрім. Шешләремне минем җилләр тарады. Алтын иде ул җилләрнең тарагы. Илләр белән якынайтып араны, язмышларны давалыйсы бар әле. Ярсулардан бәлки кайтыр идек. Сак белән сок, җанда томшык айрый, йөрәгемдә шаулый кар урман. Бездәй моңлы саксыкларга быел бөтен ил кайгысы сарылган. Типтән купкан, әйе, яшен суккан, шартлап сыңган мәгърур маратлар. Biz кичергән мәхәббәттән бары ява җиргә сынык канатлар. Яфрак, күз яшь ява җиргә. Күз яшендә илнең эше юк. Бүлгәләнде, сынды, алды Рәсәй. Торгызырдай ахры кеше юк. Ил ичендә илләр кырып килә, кырый урман эшли урманнар. Кырткыш-кыртлар заман кайрысына мыжлый кереп тулганнар. Бу кырткышлык җанга тими димә, җир катысы кими табанда. Еламыйча
уйланмыйча гына яшәп кара шундый заманда. Сак, сык диеп кычкырмыйча кара, кар урманга кирип адашта. Җыйган юлны эзләп таба алмасак, кемнәр килер безгә алмашта? Кем бәхиллек биреп акка төрер, озатканда изге соң юлдан? Җан ярсулар безне сак-сык иткән, адашулар кыйнап сындырган. Җан газабы. Чыгып микән әллә явызлыкка, татар табынып яшәр дигән уйдан, Идел култыгына явыз Иван, явызлыкка атап һәйкәл кыйган. Узгынчылар гыйбрәт алсын өчен, җимермичә саклый аны халык. Ничә гасыр әнә ага Идел, шул һәйкәлгә каһәр ахын ябып. Ничә гасыр ил күзенә карап, торгызыгыз диеп ялбаралар. Шәһри Казан дөрләп янган чакта, җиргә авып төшкән манаралар. Бу ялвару безгә ишетелмәде. Дөнья куып алга атлаганда, җанны эзәрлекләп үзебезнең итәкләргә утлар капмаганда, ниһаять без җан тыңлысын җуйдык. Ил нигезен җимерүләр аша, утлы манарага охшаш моңнар, ашыгыч ярдәм сорап иңгә баса. Тарихтагы канлы зилзиләләр кайтып үкси ватан күкрәгендә. Милләтемнең җан газабы сыкрый һәр заманның күкрәп тетрәвендә. Ядкәр, еллар кыргый, мәхәббәтем кыргый. Кыргыйлык ул хәтәр албасты. Яратам дип сөеп баккан идем, албастының күзен кан басты. Җир йөзләрен авыр дәһшәт басты. Шул дәһшәткә дөнья баш ырган. Безгә бары шушы ядкәр калды. Албастылы җенле гасырдан. Алдан белеп, менә шул ядкәрнең аныгыма юлдаш буласын. Албастыга хәтта тәүфыйк телим, тотып ата-баба еласын. Алмагачларны мин алдамадым. Җәйге бакча, алмагачлар урман, биек итеп
йорт тақтадан құрған, күнге қарап тирен уйға шомған, басқыш башындағы сусыз құмған, баш ұшында үсіп пішіп тұрған вақ алмалар бар да ап-алсулар. Дүрлеп янған ұттай тынға қаба, алмалардан олған жан ярсулар. Ярсы жилләп бар түреклік бұйыл, құрылықтан сусап тамшы суға. Әлі соң жер бар бұлдығы білән, уралған ма гынах қамшысына. Біз кешірген тәхаретсіз шырлар, жәһәннәмнен әллә ут ашамы. Алда ахры, алда күрәшәкнең, буғазлардан буып тоташағы. Киләчәктә Алла кешерер дип, гөнаһлыны күпме генә симә. Җимешенә үрелүгә нуры, шырпы кебек сызыла да сүнә. Ушактагы ышкын ширтләсә дә, кабынырга тора нарат такта. Радиодан кисәтмәләр биреп, кемдер сөйли, әнә шушы хакта. Шаярыпмы кемдер хәбәр итә, тиздән кыйып яңгыр явачагын. Кемдер түгел, бу бит минем, бер алмасыз калган бала чагым. Бу бит минем йөрәк назларымны көтеп алалмаган сөю гөлем. Күзләремне, зиһенемне ачты, гөлләремне утка тоткан үлем. Җәйге бакча, алмагачлар урман, кемнәр җыяр инде алмаларын. Күрәшәккә атап фал ачканда, алмагачларны мин алдамадым. Еллар узгач кабат килермен дип, бакча хуҗасына сүз бирмәдем. Җәһәннәмгә илтеп тоташтырган кичерешләремне сиздермәдем. Шуңа күрә генә кел күмергә әйләнмәде җаным бүгенгәчә. Гөнаһлары аңлашылмас иде, сөю әгәр бергә сүрелмәсә. Бакчаларда гөлләр, алмагачлар, язын чәчәк атмас иде кабат. Сөюмә яңа язлар көтәм, гомеремнең минутларын санап. Даваладым язмыш яраларын. Үтеп ничә әҗәл араларын, мин әҗәлдән сине араладым. Син китәргә ләкин чамаладың. Күзләремә туры карамадың. Күз сал инде дөнья ямнәренә, җир
киптергізем хәтер шәмнәреңә, үз башымнан салып иңнәреңне, түрем аппақ мамык шәлләремә. Ир кешене мамык шәлгә түрү, саналмас та бәлки кадер санга. Таптым гафу итү чараларын, үзең бер чарасыз калдырсаң да, яшерсәң дә минсез тормышыңа нинди гаразатлар янаганын, әҗәлләрдән сине араладым, даваладым язмыш яраларын. Син бит минем яшьлек сандугачым, су буйларын күп буйладым инде, күп сер багышладым суларга. Бедре таллар миннән иренделәр, суга карап яман суларга. Сулар ага, актарылып ага, дулкын шавык ага йөрәкне. Агым судай тирән сөю сере, йөрәкләрдә ялкын киретте. Су буйларын күп буйладым инде, чыгалмадым уйлар ышына. Шәшне шәшкә бәйләп өлгермәдек, таллар инде яфрак ышыра. Су буйларын күп буйладым инде, уч төбенә кысып йөрәкне, үзәкләргә үткән су салкыны, йөрәкләрдә ялкын киретте. Язмышлары ашы татарның. Юл ашканда азан моңнарының, ярдан ярга тараласына, бәргәләнә хәтер канатларын, Сөйелбикә манарасына, гәүдәләнә ялкын телләрендә, ханбикәнең гүзәл буйсына. Төсле сурәтләргә күчереп алып, җырларыма кушам мин шуны. Гасырлар минем күңелемә сала сөйелбикә сафлыгын. Милләтемнең якын киләчәген шушы сафлык белән башлыймын. Ерак тоткаларга хәбәр салам, язмыш ачы дип татарда. Чырлар җыйган рухи камиллеген, ярларына идел кайтара. Чырлар аша таңга үрелеп карап, килә милләт аңга зиһенгә. Аяк өсте уйлап төн уздырган, еллар онытылмый исемдә. Гырыф гадәт истә, йокы зәхмәт, йокышыга нурын ачмас таң. Йокысы да, зәхмәте дә юкты, килмешәктән безгә басмаштан. Көн-төн эшләп санга сугылмады, атналык та безнең айлык та. Бу дөньяны берәү саташтыра, берәү таң балкытып айната. Юк, юк, милләт бәрбәр фидаилар,
яза алмый бүген акылдан. Иң зур хыянәтнең тәүге тубы татар ватанына атылган. Үзен үзе сөргеннәргә сөреп, диванага татар сабышкан. Ничә гасыр буе шушы хакта илгә хәбәр сала таныш таң. Милләт хәтердәй дөрләп киеп, мин дә шунда сөеп яр кычан. Ах, ни булыр иде өмет таңым, чәчәк исе булып аңкысам. Сез шагыйрә Флора Гыйззәтуллина шигырьләреннән төзелгән радио композиция тыңладыгыз. Әсәрләрне автор үзе укыды. Татар композиторлары әсәрләре һәм халык көйләре файдаланылды. Режиссер Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Гөлсинә Дәүләтшина, мөхәррир Рөстәм Акъегет.